MTV. Hayırlı yol kişileri cemaat. Ekranlarda min irke demek en kaynar yanılıklar bilen tolu showbiz tapşırığın başlar vakit. Yanılıklar elleniki bulmasa da Damir Zinnatullин'nin zor konserttan reportajı barıgızını da tan kaldıracak. Andağı imiş miymiş, andağı kızıklı engemeler, uzakka sozmay başlayık. Tatar estradasında hazır şın-şınla business woman dip atarday kişi barlığa keldi. Salavat Minixanov'ның xatını güzelim. Жерші өз исімі білен атап интернет кибет ашқан. Бірде түрлі яулықлар, баш киімлері, турбаннар сатылашақ екен. Әлігі идеяның қаян келеуін güzelimнен сұрадық. Әлігі интернет кибет кіні ішли доставка ғына, әйінді келешекте Алла бірса бәлки кибетнің өзінде ашып жебәрімін, чөнки бик күп сорыйлар, менә тюрбаннар да бармы дип инде, менә бу бони шапочкалар, яулык астыннан киелә торган күлмәкләр сорыйлар, һәм мин менә уйлап куям, бәлки чынлап та ассортиментны киңәйтеп, шулай кибет ачып җибәргәдер дип инде уйлап йөрим. Молодец, güzelim. Интернет кибеттің үз кулланышысын табып, озын-озак хезмәт итсен. Уңышлар. Ләйсән Махмутова әлесі Россияның халық артисті Карим Тинчурин исемдәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының актрисасы Исламия Махмутова белән үлемсез полыкта катнашкан. Әни белән хисләргә бирелеп, җырлый-җырлый, йылый-йылый бардык, дип сөйләде җырчы. Ләйсәннең әлеге чарада беренче тапкыр катнашуы булган һәм ул бик канәгать калган. Илебез өчен горурландым ди ул. Әле моңа истәп, автор башкаручы бу арада яңа дуэт белән янып йөри икән. Кем белән яздырасың дип сорагач, елмая гына нык текә дуэт булачак дип вәгъдә итте. Яләсән, көтәбез. Беренче булып миңа тыңлатырсың. Талантлы, өметле җырчыларыбызның берсе Шулпан Юсупова куанычлы мәшәкатьләр белән янып йөри. Җырчының өендә ремонт, ә үзе ул Тузан исендә утырмыйм дип машина кибетләрендә йөреп кайткан. Тиздән машинада булам дип мактанган иде инде. Инде бәлки алып та утыргандыр. Я машина маркасы айырмыйдыр, я бик кыйммәтлене алгандыр. Нинди маркада тимер ат аласың дип сорагач, җавап бирмәде. Ничек булса да булсын, юлларда имин генә йөр, Шулпан. Менә инде ничәнче ел рәттән май урталарында казанлылар йөгерергә чыга. Моның сәбәбе Казан йөгерү марафоны. Төрле спорт чараларын уздыручы Тимерман коллективы быел да тынгы бирми. 20 май көнне барыбызны да йөгерергә дәшә. Гадәттәгечә, әлеге чарада рус һәм татар эстрадасының йолдызлары катнашачак. Родион Газманов, Эльмира Калимуллина, Ланшин Маҗанова, Илназ Гарипов, Булат Бәйрәмов һәм мин дә булачакмын. Узган елында әлеге чарада катнашкан Булат Бәйрәмов быел да йөгерергә планлаштыруын әйтте. Берсен дә мин узган елны Казан марафонында катнаштым. Аллага шөкер, ахырдан килмәдем әле.
лидерлар рәтендә дип әйтик, беренче йөзлектә. Ярат 3 чакрымны. Бик күңелле чара, ул беренче чиратта бәйрәм. Анда катнашырга кирәк, җигәргә кирәк, анда күп танышларны күрәсең, күптән күрмәгән кешеләрне. Анда бер министрлар белән җигәрәсең, зам министрлар белән рәхәт бит күңелле аралашып, шундый менә рәхәтләнеп җигереп чыгасың да, һәм инде үзеңә күрә бер җиңү буларак аны кабул итәсең. Дистанцияны узын дип әйтәсең килә. Узган елны без Ләйсән белән бергә катнашкан булсак, бу елны үземә генә катнашырга туры килер инде. Сәбәбен беләсез. Шулай да Ләйсән әйтә инде, Алла бирсә, мин узган елда катнашачакмын дип. Уман минем киләчәк 10 елга максатым шундый. 40 чакрымны җигереп узып беренче урынны алып 200 мең сум акчаны утарга. Оештыручылар белдерүенчә, марафонда катнашу өчен гаризалар күп килгән. Син язылмый калгансың икән, бер чылма җитешәсең. Сылтамасы аста күрсәтелгән. Рәхим ит. Инде тапшыру башында ук кызыктырып куйган күчтәнәш әзер. Зур концерттан Дамир Зиннатуллинның репортажын карыйк. Әллә нинди кызыклы әңгәмәләр бар. Игътибар экраннарга. Сәлам дуслар, йөзләгән концерт, меңләгән тамашачы, бик күп узылган юллар. Булар инде хәзер барысы да артта. Без бүген сезон ябылышы концертында, зур концертта. Әлеге концертта бары тик популяр артистлар. Әлеге артистлар белән мин Дамир Зиннатуллин аралашырмын һәм инде аларга үземнең кызык сорауларымны бирәчәкмен. Ничек тамашачы кыздырдыгыз, әйме? Үзебез рәхәтләндегез үзегез. Бабада кебек үзебез дә кыздык, тамашачы да кызды, анда вообще дышать нечем. Сезон ябылышы концерты, беләсез бит инде. Быел идә мин сездән теге ничә концерт куйдыгыз, андый сораулар битерим. Ничә көн идә булдыгыз гомумән? Сорасам җиңелрәк булыр. Гадирәк бер. Күбендә теге бер жолы барсында елга бер санасаң, бер ай чыгадыр. Армыйсызмы сез? Ну, без бит тамашачыларны да яратабыз. Әтиәниләрбез, балаларыбыз безне аңлап яши, шуңа күрә алар безне җибәрәләр. Без инде шулай булгач, Аллага шөкер, көткән җиргә барабыз, тамашачыларыбызны бер вакытта 24 сәгать буена, тәүлек буена онытмыйбыз. Шуңа күрә ничек инде без арырга мөмкин, дуслар. Сезнең белән арып булмый. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен. Гүзәл Илдар, гомумән үзегезнең группа белән ерак юлларга чыкканда ничегрәк йөрисез? Ул инде гадәти сорау. Үзегезнең машинада аерыммы яисә бер машинага тияләсез дә рәхәтләнеп җырлап, биеп бергә шунда бер команда белән? Анда төрлечә була. Төялгәндә бергә төялешеп китәбез. Кайчан аерым бергә туры килә. Кайдыр төрлечә гына. Иң кызык гастрольләр быел нинди, кайсы регионда, кайсы урында, менә истә калды, менә аны хәзердә уйламыйча да җавап бирә торган. Мин уйлыйм, берәрсен әйтсәң хәзер калганнары ачуланырга мөмкин ничек дигәндә. Бүтән җирдә дә тамашачы үзен теге яратып каршылас килә инде. Чәчәкләр алып киләләр, кулчабалар, конфетлар төяп киләләр. Менә әйтик, кемне генәдер әйтсәк тә, хәзер калганнар әйтер, безне хөрмәт итмәгәннәр булар дип. Шуңа күрә каягына кисәк тә көтеп торалар, әлбәттә. Һәрберсенә зур рәхмәт әйтәсебез килә. Берсен әйткәндә, иң кызыклы гастрольләр ул ерак гастрольләр. Ул чөнки бер чеп китәсең, бер ай кайтып керә алмыйсың. Шуңа күрә ул безнең Семберләр, ул безнең ерак-еракта урнашкан шәһәрләр, Екатеринбург каласы, Чиләбе, менә Себер якка нинди калалар кала, барысында без инде аеруча кызыклы үтә безнең андагы барган юлларыбыз. Аңлашылды. Монса конфетлар турында сорыйсым килә. Ул да булса, әле миңа конфетлар, конечно, биргәннәре юк. Сез аларның барысында ашыйсызмы, бәлешләрне барысында теге андай бердән куркмыйсызмы? Төрле яраткан тамашачы, аңлыйм, бер сүз дә юк. Юк, куркканда юк, уйлаганда юк. Кемдер әйткәннәре бар. Сез ничектер алай алып ки, менә син биргән сорауны бирәләр инде. Әйтәм, мәлә тагын инде, шин күңелдән. Синең кебекләр. Шин йөрәктән. Син сораган сорауны дим инде. Сораган кешеләр бар. Син сораган кешеләр. Без бер кемнән дә куркмыйбыз. Менә бисмиллahны әйтәбез дә, биргән әйберләрне кабул итәбез дә, сөенәбез дә, тамашачыларга рәхмәтләр укыйбыз да, Ходай Тәгалә сезне зурласын дип әйтәбез дә. Димәк, Ходай Тәгалә һәр вакыт зурлыйдыр безнең тамашачыларны. Чөнки алар килгәннән бирле берәр нәрсә күбрәк төяп килә башлыйлар. Шуңа күрә рәхмәт сезгә, дусларым. Менә шул хәтлем безне кабул итеп, шул хәтлем якын итеп күреп, нинди инде теге ой ярамыйдыр ашарга дигән андый сүз булырга мөмкин. Яратып килсә, чын күңелдән алып килсә, миңа калганда куркырга түгел аңардан. Ярый, гастрольләр турында аңлашылды. Гадәти сораудыр, бәлки минем кебекләр сез әйтмешли сорыйлардыр моның турында. Сезнең гаиләдә кем баш икән?
тамашачы бәлки гүзәл дип әйтәләрдер, ләкин гүзәл һаман Илдар ди. Менә инде җавапны да әзерләделәр бугай. Җавап күрәсең. Ике баш әйбәт бит. Ике баш әйбәтрәк кеше бит. Кемнең сүзе үткенрәк барыбер. Менә Ядерный процессор, четырехъядерный, не, Мысы всё видишь, по технике да, дорого. нормально, потому что два благочнур нормально шли, потому что обещаемся. Шуңа күрә, монда не юк, теге, андай, һәрберсенең үз ише. Һәрберсенең Юк, үз ише. кайчакта Илдар баш безнең, кайчакта мин баш. Юк, мин әйткәндә кайчакта мин баш. Юк, мен Шулай килеп чыга бит инде. шулай килеп чыга. Төрле ситуацияларда мин дөресен әйтәм. Кием буенча да әйтик менә. Гомумән бер простой пример. Мин бит инде анда кысылмыйм менә, нәрсә кидерәләр, шуны киям мин. Теге, мин анда не разбираюсь. Үзебез мин разбираюсь икән эшләрдә. Мин техникага кысылмыйм. Анда мин баш түгел. Шуңа күрә безнең теге алмаштырып карыйсыз килмиме? Илдар хәзер стилист була, аннары соң гүзәл техника. О, мин техника булса, белмим нәрсә булыр, ут булмас ул. Нәрсә укыйсыз? Нәрсә белән кызыксынасыз? Менә загадки история дигән укып бетерәм әле. Менә концертка хәтле вакытлар, менә шундый кызыклы материаллар. Булар бит тарих. Бу концертларны көтә ничә гәҗит укыдыгыз икән инде? Күп укыгансыздыр инде, әме? Мине кеп. Менә шундый аларга жаратам мин. Загадки история дигән тайны история менә шулар. Аларны белеп бетереп булмый бит инде. Бер кашын да теге ирәнеп бетереп булмый. Сез теге хәзерге заманча яңалыклар белән бик кызыксынып бармыйсыз инде. Аны инде интернеттан да мен аны хәбәрләрдән дә беләм. Булар бит инде тарих. Мин монда карап торам да, монда банда, гитаристлар бандасы. Бу синекеләрме, кемнәр бу? Әйе, бу минем музыкантларым, минем егетләр. Бүген без менә шулай гитарлар белән чыгабыз яңа образда. Син үзеңдән белдерә алмыйсың, шуңа күрә аларны чакырдыңмы? Яисә Юк, бында һәрбер гитаристның үзенең вазифасы бар. Соло гитара, анда ритм гитара инде барсы да бар. Шуңа күрә алар бик кирәк. сезон әкрен генә ябыла. Димәк, яңа сезонда син менә хәзер кулыңа гитара алдың. Яңа сезонда, киләсе сезонда инде шулай син әле тагында алгарак барачаксың, әйме? Әйе, Алла бирса, менә бүген шушындый яңа образда чыгам. Инде алга таба үземнең образларым белән, җырларым белән тагын да тамашачыны ничек дип әйтим, шатландырырга җыйнамые. Бу гитара нинди гитара бу? Каян килде? Бу гитараны минем юктан гына барлыкка килгән бер дустым бүләк иткән иде. Ул аның истәлек булып калды, үзе исән булмаса да, гомергә менә шулай синең җырларыңны тыңларга, гитара белән җырлаганыңны тыңларга килермен әле дип яшәде дә вафат булды, кызганыч. Менә аның истәлеге итеп мин хәзер шу гитара белән җырлыйм. Сезонны ябабыз, инде барлык артистларыбыз безнең шундый матурлар, матур күлмәкле. Кем иң матуры бүген? Мин, әлбәттә. Кемне яратасың татар эстрадасында? Кем ошый менә сиңа үзеңә? Җырчыларданмы? Зәйнәп апа миңа бик ошый. Яшьләрдән? Нә апа ошый. Яшьләрдән Мәликә ошый. Бүген очраштыңмы Мөнир белән? Мөнир белән очраштым, әйе. Сөйләштегезме? Нәрсә турында? Гомумән, сөйләшәсезме сез аның белән хәзер? Сөйләшәбез инде, әлбәттә. Аның да бүген шундый костюм икән. Белмим бит. Шоу-биз тапшырында нәрсәдер, онда бүтән кеше җырчылар турында сөйләде. Миңа да эләктерде инде, әйбәт. Имеш, мин аңара нәрсә дип костюм белән бәйле. Аннары мин Мөниргә шалтыраттым да, мәйдәм, син нәрсә сөйлисең? Мәйдәм, егетләрчә түгел бит бу. Мәйдәм, син егет икән, син дөрес әйбер сөйләргә тиеш. Мәйдәм, күрсәт, SMS-ыңны җибәр. Юк. Хәзер Мөнир җырлап төшәргә тиеш, көтеп торабыз. Менә эшебез бергә очрашабыз һәм инде бу сорауны нокта куербыз дип уйлыйм. Инде сорауны. Гомумән, аралашып алыйк әле. Мин менә сезне күрәсем килә. Көтәбез. Син алай да тегене әзерләнеп тор. Дөресен әйткәндә мин Мөнир яклы. Мөнир яклы булырмын, яме? Чөнки Мөнир Юрый әйтәм инде, миңа барыбер. Миңа дөресен әйткәндә барыбер. Сугышсагыз карап торам. син бик осторожен бит, как бы сиңа үзеңә эләкмәсен монда. Мөнир абыйны гына көтеп торабыз. Мөнир Рахмаев, сәлам. Сәлам. Мөнир Рахмаев, Салат Миңнеханов алар очраштылар. Бары тик бер генә сорау. Булган хәлме, юкмы бу? Кем җавап бирә? Бу бит пиар. Сез дуслармы хәзер, юкмы? Без нормально Без отношения. дуслар да, без вообще туганнар. Әйе. Без якташлар. Бу хәл булдымы соң? Мин аңламыйм. Костюмнар белән. Костюмнар белән бу хәл булдымы, юкмы? Булмады. Булдымы синдә? Юк. Все нормально. Яралайса, дуслар менә шулай итеп зурдый аралашу, менә шундый әйбергә калды. Кычаклансагыз да була. Ура! Втроем всегда весело. Сез һаман теге вакыттан без инде әллә кайчан чыгышлар ясап, бер автобусларда йөрибез. Без бит бер гаилә сыман йөрибез. Бу гаиләдә теге бер-берең белән бәрешергә ярамый, ачуланышырга ярамый. Син пиар икән турында белдеңме? Белгәнеңме? Пиар дип уйладыңмы син? Ул бит миңа үзе әйтте. Әйдә попиаримся ди. Ярар, киттем, сезнең белән кызык түгел.
Булдымы, кай киттең? Кил монда. Сәлам. Салават белән озак иттереп сөйләшербез, барысын да аңлашырбыз дип уйлаган идем. Син пиар дидең дә шуның белән качтың. Юк, чынлыкта мин ашыгам хәзер. Минем бүген 5 банкет Казанда. Менә шуңа күрә мин хәзер инде бара тиеш. Юк, чынлап достар, бу инде безнең әзрәк кенә пиар да булды, әзрәк кенә дөрес дә булды. Шуңа күрә без инде аның белән шул турында сөйләштек, көлештек. Безгә әйбәт, халык шул турында сөйләде, тыңлады, күңелле. Шоу-бизнес forever. Менә син шоу-шу күтәреп алдың, дөресен әйткәндә, менә шул Салават темасы белән дигәндәй, сиңа башка татар эстрадасының әһелләре дип әйтик мәсәлән, янамадылармы, сүзләр әйтмәделәрме? Мине хәзер бөтен артистлар яратмый. Нәрсә диләр? Чөнки мин анда-монда инде Instagram буенча бөтенсе турында язам, үзем фикеремне белдерәм, язам. Бу инде минем фикер, шуңа күрә гафу итегез мине. Бу сезондә күп максат эшләдең әйтәләр. Күп әйе. Нинди машина алдың? Мин обновлять иттем. Ничә сора әйтергә. Яңарттың? Әйе, мин яңарттым үз машинамны. Менә яңарак алдым үземә. Менә. Бәясен әйтсәң безгә. Бәясен әйтсәм күп була инде ул. 5. 5,5. Ярар, котлыйбыз сине. Ярар, пока. Әле генә җырладым, шуңа менә бик өссе сәхнәдә бүген тулы зал, 12-та шундый әйбәт кенә итеп күңел итеп мине каршы алдылар. Шуңа күрә ул китте. Карап торам да Сөләйманова, Эльмира Сөләйманова рәхәтләнеп концерт карап утыра. Кемне карыйсың? Бөтенесен карыйм. Бер кайчан да концертның башыннан карап торганым юк. Менә бу юлы концерт ябылышы булгач, бик күп артистлар, шәп костюмнар, шәп җырлар, яңа хитлар карап утырасым килә. Мин карап торам, синең күзеңдә менә бу артистларга мәхәббәт тагын да күбрәк сизелә нигәдер. Юк, мин бөтенесен яратам. Одинаково. Кемне барып айырасыңдыр бит, кемдер сиңа барып өстенрәктер. Яшьләрдән диясем килә. Үземне яратам. Рамил белән гастрольдә йөрисең, тормыш иптәшең өйгә кертәме соң сине? Кертәм, менә инде апрель аенда безнең концерт сезоны ябылды. Рамил инде айырым йөри, мин айырым йөрим. Бүтән минем белән бармыйм диде. Ни өчен? Үзем сольный концертлар белән чыгып китәм диде. Мин бүтән яшь егетләр эзлим, талантлы егетләр. Менә бит ул басып тора, бәлки мине алырсың. Алам сине, Дамир. Менә яздырдык. Кетегез 2нче елга. Дуслар, минем уйлавымча бу бүлмәдә инде иң теге шундый энергетик кызык дип әйтәсем килә. Монда безнең артист кызларыбыз. Бидәк Иркә нам килгән, Иркә әзерләнә. Иркә елмаймыйча утыра нигәдер. Мин бит инде тиле түгел, елмайып килеп кенә йөрергә. Әзгенә серьезно булырга кирәк инде, тем более сәхнәдә елмаябыз, дөрестендә җиргә кереп китеп, образга кереп китеп эшләбез. Тормышта мин алай ха-ха хихи йөри торган хатын-кыз түгел, бер кайчанда йөргәнем юк. Мин инде уйлаганым, әйтәм, Иркә һаман да елмаеп, һаман да менә шундый шат йөз белән елмаялы. Һаман да елмайсың. Менә бит ул. Инде елмаю булды. Искрен. Синең бит барур, менә шулай чын күк, ихлас. Менә хәзер Артур килә монда. Артур абыең, ирем минем. Менә ул килгәч карап тор кырыйдаңла. Искренне, чын күңелдән чик елмайган. Махсус көтәбез хәзер әлеге мизгилләрне карап торачак. Нинди яңалыкларың бар? Сезон ничек узды? Сезон яхшы узды. Бик теге шоу-шуло дип әйтмәсәм, быел мен 33 яшым дип әйтим инде мин. Бик тыныч. Әйтмәле булсаны белмәгән индерсең әйткәндә. 30-да тулман дитрем. 34 миңа. Ялганда бутырмыйм. 6 апрельдә 34 тулды, син мине катламадың. Кстати, ялганда катладым. WhatsApp'тан аудиозапись язып җибәрдем менә. Бар, әле син язып җибәрдең җавап. Әйдә киттек дальше. Күбрәк татар радиосында эшләдем, күбрәк аңа бөтен игътибарны бирдем. Концертларны эшләү өстендә хәзер теге көннәр алу буенча эш бара инде. Артур абыегыз кайтты, бүтән китмим диде. Минем директор да, ирем дә, продюсерым да, барысы да хәзер Артур абыегыз булачак. Ят дисә ятам, тор дисә торам. Җырла дисә җырлыйм, шуңа күрә
Сөйләш дисәң сөйләшәңсең. Әйе, бөтен нәрсәләрдән тора хәзер менә ни начальник ул иптәшләр. Икес көне бер көндә калдырмыйм ди, бик күп ди концертлар алачакмын ди. Ял иттем булды диде. Хәзер сольный концертлар белән чыгып китәчәкбез. Үзең чакырдыңмы, үзе кайттымы, үзең Берсен әйтәм, үзем чакырдым. Бик чөнки эшлисем килә, районнар буенча, авыллар буенча, башка шәһәрләр буенча йөреп сольный концертлар эшләп йөрисем килә. Эшлисем килә. Ничә ел инде син эстрадада? 6 ел. 6 ел. Синең сольный концертың турында мин әле ишеткәнем юк. Буламы, планлаштырасыңмы, китәсеңме? Аның турында да күп кеше сорый. Планда бар, кайчан икәнен әлегә әйтә алмыйм, чөнки ул бик зур эш, булай гына ясалмый. Кайсы та сольный концертларында кем белән булса да ясалар. Мәсәлән, 2 артист берләште һәм инде бергә шо ясап чыгалар. Мәсәлән, сиңа шундый мөмкинлек булса, кем белән син менә бу бүлмәдә булган артист белән кем булыр икән? Зур хаялым бер үзем генә ясарга инде, әлегә белмим. Җырларың бармы, җитәме? Ничә җыр бар синдә? Минем 30 җырым тупланган инде, 2 альбом. Достар, киләсе сезонда Айгөл Рәхимованың сольный концертын көтегез. Инде кием буенча минем уйлавымча син специалист. Минемчә нигәдер менә әйтегез әле безнең Татарстанлы хатын-кызларыбызга җәй көне ничек киенергә икән? Ниндирәк киемнәр килешә, ниндирәк үзең син тегез сөйләп җибәрәм. Ничек киенергә ярата, шулай киенсен. Нинди мин монда ни дип торам? Мин әйтәм стилисты басып тора дип торам. Ул мин аны игътибарда әйтмәгәнем. Илмир, сәлам. Юши монда басып тора дип уйлаганым. Бу миңа комплимент дөресен әйткәндә. Рәхмәт бик зур. Дигәч инде. Сез шулай бер-берегезгә һәрвакытта да ярдәм итеп торасыз да? Әйе. Әйтәле, әпипә шул нәрсә ул? Һаман Инстаграмда чыга. Мин аны нәрсә икән беләсем килә. Бәтеш. Бәтеш. Концертта булмадыңмы? Чакырмадың. Шул Мөнир Әхмәт белән бергәлектә сольный концерт. Анда нишлисез? Анда җырлыйбыз, уйныйбыз, сөйләшәбез. Концерт, шоу, программа. Быел җырлар иҗат итеп, гаиләгезнең бюджетын ничә сумга тутырдың икән? Әйтмим, секрет. Аны Миллион, ничәдер мең, якынча гына, безгә күп кирәкми. Ничә җыр яздың соң? нормально безгә җитте инде, Дамир, Аллаһка шөкер. Бу синең иҗат итү акча эшләү максатыннан түгелдер дип уйлыйм. Мин бу сорауны бирсәм дә. Иҗат итү минем яраткан эшем. Ландыш бар кит дигән кебек. Күрсәт инде Ландыш күлмәгеңне. Менә. Дуслар, мөрәҗәгать итәргә була, Илмир Нәгыймова булышып җибәрер. Һәр вакытта һәрберсенә миннән ярдәм сорасалар, ярдәм итәргә тырышам. Мин теге андый кеше түгел. Кемгә ярдәм итәргә? Сиңа ярдәм итмәгән чаклар буламы? Менә монда бит инде бар бер атмосфера үзенчәлекле. Белмим, минем өчен нормаль атмосфера. Һәр вакытта да булышалар. Һәр вакытта мин булышалар. Үземә мин бер кашан да теге алай сораганы юк миңа. Кемне яратмыйсың моннан әйт әле? Минме? Миңа карама. Син Русланны кая югалттың? Күренми, җырламый, нишлиюм? Ул чалада әлеге вакытта җырлаячак алай берсе Син аңа рөхсәт бирмисеңме? Шуңа күрә ул телевизордан күренмиме? Юк инде ничек рөхсәт бирәм, аның үз теләге шундый әлегә. Ул күрсән нәрсә булыр. Секрет булып калсын. Мега попер шоу әзерлисезме әле? Алла берсә шулай әзерләргә җыенабыз. Без дуэт төшерергә җыенабыз. Дуэтна беренче тапкыр бергә төшкән клип дуэтка. Бүген яңа образ. Яңа образ дип, яңа дип Күлмәк түгел, менә шуны әйтмәкче. Әйе, күлмәк түгел бүген, күлмәк түгел. Әйе, потому что бөтен кызлар, матур кызлар, яшь кызлар барса күлмәктән булгач, мин инде булай үземнең яшькәрәк киенергә уйладым. Бик матур, сезгә килешә. Калдырабыз сезне. Тутча пакебек. Әйе. Ну, менә күзгә ияләшмәгән әле дөресен әйткәндә.
Әләнең тәнкыйть итә булар. Тәнкыйтьсез генә булмас инде. Тәнкыйтькә ничек карыйсыз? Тәнкыйтькә уңай. Үпкәләгән бармы? Булдымы? Үпкәләгән ул кайчагында менә килеп кадаладыр, әмма ләкин тәнкыйть ул һәр вакытта да булырга тиеш. Тәнкыйть булмаса син кирәкмисең дигән сүз. Тәнкыйть ул синең үстерергә мөмкинчелек бирә. Димәк, режиссер ягыннан сине тамашачы тәнкыйтьли икән, ул бик яхшы нәрсә. Тәнкыйтькә уңай карарга кирәк. Тәнкыйть ул синең беренче режиссер. Dostlar, игътибар итегез. Кая киттең, гүзәлем? Гүзәл дим инде, гүзәлем. Гүзәлем булган җирләре салават. Салават, мин гүзәлемсез генә аралашмакчы идем. Мин Бар китеп тор әле, пожалуйста. Синең менә шундый, менә хәзер сине фотога төшереп тордылар. Шундый фотографиялар күбәйде. Миннән хәтта сораганнар бар, нигә гүзәлем һаман бер терелерәк төшә башлады икән диләр. Әй. Булдымы? Андый сорауларны бирәләр миңа, әйе. Ләкин менә һәрбер кешенең, особенно кызларның бит инде бар шундый рабочий сторона дигән әйбер, әйме. Менә бу як минем рабочий сторона түгел, менә бу як минем рабочий сторона. Нәрс? Һәр вакыт минем шул примерно бер үк ракурс дип әйтик инде. Но ләкин мин бит прическаларында, мин бит или тюрбанда төшәм, или туры чәчләр белән, или бөдрә чәчләр белән. Миңа разнообразие бар. Нишләп алай? Әйдә алайса минем рабочий якны аңлыйга әле кайсакта икән. Бу якмы? Яисә бу якмы? Миңа калса менә туп Бер якта түгел дип әйтмәде. Менә шулай, рәхмәт бизик. Ау, Ишхәлләр, яхшы. нишисең? Җоклыйм. Бу образыңны кем уйлап чыгарды әйт әле? Үзем? Синең стилистың үзең. Әйе. Сине качамаса стилистка алып барабыз микән без, юкмы? Юк, мине киендергәннәре бар. Миңа гел кәчтүм чалбардан башка әйбер таба алмыйлар. Гел кәчтүм чалбарга белән чыгаралар. Дөресен генә әйткәндә, Илдар әле бу яңалык. Мин сине гадәттә зәңгәр костюмнан гел күрәем. Зәңгәр, я куе зәңгәр, я ачык зәңгәр, я гади зәңгәр. Хәзер синең бу кыңгыр төстә. Бусы 2006 елгы костюм. Шуңа онытылып беткән, шуңа киеп чыктык. 2006 елдагы костюм сыйды димәгәйме? Я мин бит үзгәрмим бер качанда. Шул килеш булып кала. Дөресен әйткәндә, бу кеше белән әле без бик яшькән дә юк. Мен интервью алганда юк бит синнән? Юк. Ник килмисең, син ник качып бересең бездән? Сез бит. Килерик. Юк, син үзең качасың. Шат әйтебез әле менә татар эстрадасында бик күп шәхесләр эшлиләр, тырышалар. Иң менә синең дус булган, сиңа ошый торган кеше бармы бүгенге концертта? Мин нәрсә дип әйтим? Мин берсе белән дошман түгел, берсе дошман түгел дигән кебек, барсы да ошый Айрат менә шулай инде. Булар бигрәк сөйләшергә белмиләр. Сине Айрат ярата ахрысы. Айратны хөрмәт итәм. Барсын да хөрмәт итәм. Татар эстрадасында кемнәр бар, барсын да хөрмәт итәм. Кем ничек булдыра, шулай эшли, молодцы. Дуслар, таныш булыгыз. Концертларда иң мөһим кешеләрнең берсе, артистларның психологы, тынычландырып, аларга көч биреп тора. Азиза, сәлам. Сәлам. Кайсы артистларны бик каты яратасың? О, барысын да яратам. Исемнәрен әйт безгә, исемнәре кирәк. Айырып. Ландыш, Иркә, барысын да яратам. Гөлназ Сафарованы оныттың. Гөлназ Сафарова ул минем җанымның яртысы. Дуслар, концерт барганда Гөлназ Сафарова туры эфирга керә икәнен белмәгән идем әле. Гөлназ, сәлам. Привет, Дамир, привет. Сәхнәгә чыгасы бар. Монда камера. Яратасың син камераларны, әйме? Камераларны яратам мин әйе. Кара әле, Күбәй берне яратам. соңгы арада син бигрәк еш прямой эфирга керә башладың. Ни өчендер башта күренмәдең? Ни сәбәпле? Мин бик үк яратып бетермим дөресен генә әйткәндә, ләкин менә минем администраторым миңа әйтә чыгарга кирәк, аралашырга кирәк ди. Администратор Азизов. Бу Рим түгелме соң бу? Рим? Бу безнеке, үзе безнеке. Ә менә син артистлардан кемне яратасың? Артистлардан кемне яратам? Ну, алай аерып әйтә алмыйм хәзер. Әйт менә, әйт безгә әйтергә кирәк. Әйтсәм име? Калганнары үпкәләсеннәр. Юк, инде яратам, барысын да яратам. Сине яратам, Дамир, син. Җаен табасың. Сәмс Татмус ТВ каналын яратып караучы дусларыбыз. Безнең бүген язгы солянка дип исемләнгән йомгаклау концерты барабыз. Гөлназ Сафарова белән бергә алып барабыз. Дамир, менә бу малай.
Менә бу малай минем янга килеп нәрсәдер сорамакчы иде, ләкин мин сәхнәгә чыгып торам. Вот. Шул. Тормыш авырай бер инде. Ничә була дисең? Әйбәт бит. Җиңел барсы да әйбәт кенә. Үзең авыр айтсаң гына авыр була. Минеке әйбәт җиңел. Ә нигә алай моңсуланып торасың? Мен тыңлайм, мен Шәкер Ишатны җырлаган бик каты яратам. Чөнки шундый көчле тавыш, моң, шуңа күрә шаккатып карап торам һәрвакыт шулай. Дуслар, бу урындыкта гадәттә тормыштан арган кешеләр моңсуланып утыра торганнар утыра гадәттә. Менә берсе аның Илдар Әхмәтов иде хәзер. Рамил Әмәдинов ардыңмы әллә? Юк, әлбәттә. Юк, әлбәттә. Шулай эмоция юк синдә. Эмоция бар сәхнәдә иде. Хәзер ял итәбез. Рәхәтләнеп. Бөтенесе фотографияга төшә, бөтенесе Инстаграмда. Нигъматуллиннар гаиләсе шулай ук. Сез дә шулай ук Инстаграм шире белән авырыйсыз. Әлбәттә. Инстаграм шире белән авырыйбыз. Чөнки Инстаграм ул бик шундый тамашачылар белән аралашыр өчен бик әйбәт чара. Булат абыйның фотографиясе матур булмаса, чыгарды ди ул Инстаграмга. Тиз генә язасың да удалить итәргә кушасың, әйме? Юк. Нигә алай әйтмисең? Ул ничек фотога төшсә дә матур. Шулаймы? Ну, шулай шайлый белә малай. Шулай диләр инде, шулай диләр. Диләнеке. Вау, красавчик. Диләнеке һәр вакытта да матур була дип әйтәм инде мин хәзер. Аныкы һаман да супер. Без бит инде хәзер матур итеп төшәргә өйрәнеп беттек. Конечно. Диләдә мине өйрәтте инде. Илмир Сөләйманов белән бу сезонны бергәләп рәхәтләнеп эшләп чыктыгыз. Информация бар, киләсе сезонда бергә эшләмәячәксез икән. Рамил Галимҗанов сольный концерт белән чыгып китә. Дөресме ул? Ну, 2 сезон эшләдек бит инде хәзер. Сольный концертмы юкмы ансын пока әйтә алмыйм. Ну, Илмир Сөләйманов әйтте. Рамил сольный концерты белән китә диде. Ну, Илмир Сөләймановга әйттем мин, бүтән бу сезонда эшләмәйбез дидем. Менә бу сезонны эшләп бетерәбез дә. Бәлки син Илмирдан туйганга шулай гына әйттеңме? Әле синең сольный концертыңда уйда юк, ләкин Илмир белән бер эшләмибез дигән кебек. Ну, туйганнан түгел инде, без бит әйбәт кенә концертлар куйдык. Ишек булган инде мин бит үземчә, ул үзенчә дигәндәй бүтән артистларга да юл бирәс килә, бәлки Илмир бүтән артистлар алып шунда бергә куйырлар концертны дип. Азат моңсуланып тора иде. Ул сине югалткан. Хәзер Алсуны да таптык. Алсу нишкалар? Бик яхшы Дамир, Аллага шөкер. Ник Азатны калдырып йөрисең син? Бетеш ул икенче гримеркада кине. Мин башка гримеркада киенеп ятайдым. Тапмаганмыни? Берәм моңсуланып еларга җитешкән. Мен мондай хәлләрне күргән юк, ягел авызы кулакта бит аның. Иртә белән һәр көнне зарядка ясый башладык, займа? Беләсеңме, менә әлдә аякларым авыртып тора, әйме? Физкультурага бүтән группа белән ясыйбыз. Әле пакага өйрәнеп бетә алмыйлар, халтурит итәләр бераз гына. Киләчәктә бөтенесе дә дәррәү килеп, спортка тартылып, матур, ябык булып, киләсе сезонга керебез дип уйлыйм инде. Анашылды, җәйгә әзерләнәсез димәк. Иртә белән физзарядка, аннан соң Алсу әзерләгән тутырмаларны рәхәтләнеп башлыйсыз инде, әйме? Тутырмалар ансы айрым тема инде ансысы темношарга яратабыз, әйме, ләкин инде әзрәк үзенең формада тора кирәк. Без киләсе сезонга инде бик нык әзерләнәбез. Тагын да матур образларда, тагын да халыкка якынайрак килербез дип уйлыйбыз инде. Аса ярар, монда хәтле матур сүзләр бүген кирәк булмас. Инде концертларыбыз турында сорыйсым килә, ничә концерт куйдыгыз, санап бардыңмы? О, концертлар сонын мин һеч кенә дә әйтә алмыйм, ничә концерт куйдык, ләкин инде без бу сезонда Башкортстанда да булдык, Оренбург өлкәсендә дә, Ижевский да булдык, үзебез Татарстанда, менә хәтта Себергә дә барып килдек. Ничә сум акча сарыф ителде, ничә сум акча эшләнде? Гомумән минуста түгелмесез? Юк, без Аллага шөкер минуста түгел, плюста дип әйтәсе килә. Элегрәк бәлки ничек әйтәм, 0-да калып барган булсак, хәзер инде плюста Аллага шөкер тырышып эшләсәң, бер үзлексез аның нәтиҗәсе була дип уйлыйм.
вас это первый опыт, такой татарский проект. Как вам? Вы уже выступили, энергетика, атмосфера, в общем. Да, это правда, впервые для меня выступать на таком концерте, и мне очень приятно, потому что здесь я вижу на сцене еще тех людей, которыми я восхищалась еще вообще до того, как сама вышла на сцену. И мне так хотелось оказаться с ними когда-то наравне, выступать на одной сцене. Сейчас вот такая одна моя мечта сбылась, и мне очень нравится атмосфера, которая здесь сейчас есть, и очень нравятся зрители, которые пришли сегодня в зал. Они очень тепло принимают, и, в общем, такой прием вот радушный, он только дома, наверное, может быть. Я интересуюсь вашим творчеством, слежу и в Инстаграме. Вы отвечаете на комментарии, вы выкладываете посты, которым всегда комментируете. То есть какая-то вот простота, вот своя. Вот как это вы сохраняете? Наверное, это в крови у меня. Мы татары такие простые, очень люди понятные, и я никогда не стремилась там стать какой-то, я не знаю, никогда не стремилась к величию какому-то. Это для меня всегда было не очень понятно. Мне хотелось петь, мне хотелось рассказывать зрителю историю какую-то, мне хотелось делиться тем, что вот я люблю, моим творчеством, моей музыкой, моими мыслями, и именно это я и делаю. И, в общем-то, когда выкладываю какие-то посты там в соцсетях, то стараюсь тоже общаться с людьми, потому что мне важно, что они думают на тему там каких-то моих решений, моих выступлений или любых других каких-то действий. Siz qachon bo'lsa sug'ishxonasi bormi u? Biz Artur bilan kun sayin sug'ishamiz. Men Maratga ishonmayman. Durust ayta. Kim kuchliroq? Конечно, men. Men alay o'ylamagan edim dirisin aytganda. Yoshlarga yo'l beramiz. Что ли? Мен 3 yoshga zo'rroqmi? Sen o'zingni qortaytasan gina ishingda, Artur. Nechatasin, shulay. Necha yasharlisan, ha? 35. 35 dey, yolg'onni ish, 35 va 30-mart kunini 35 to'ldi. Sen, ha? Menga 36 bo'lar. Yashirak. 12-may. Yo'q, men hozir birigizga da ishonmayman dirisin aytganda. Tomoshachilarga da aytasim kelar. Ishonmag'iz bu yigitlarga. Zachем? Alay aytmaymi? Biz normalniy yigitlar. Mening aytasiz kelar, ishonig'iz bizga. Bizga ishonmasangiz, tog'an kimga ishonib bo'ladi bu dunyoda? Sonada kirib qolaylik. Bunda bizning Zafer aboy, hamda Zaynab opa esanmisiz? Zafer aboy, dirisingni aytganda, bu yashirin botirin to'g'ri, sizning chiqishlarni, sizning jurlarni hozir bek siyrak ishitirga to'g'ri kelar. Ne sababli ekan bilasiz kelar mana shuni. Sizning kompaniyangiz siyrak beradi demak mening jurlarni. Yashirak bilsizlar, yashirak eshitilar. Alaytigi gel yo'qqa chiqib turam deb aytmas edim, chunki bizning Zaynab bilan har vaqt har yilni yangilashlagan programmamiz bor. Har vaqt kelingan konsertlarimiz bor. Ну, qo'y vaqt yalavasın indi qo'shata. Sabablar bilan men borib yetmagan momentlar bilan mana Zaynab Shilab yoqlarini o'zigina urab qaytdi. Shilab өлкәсендәге shaharlarni Boshqirdiston. Men onlari so'ng endi so'nggi 3-4 kunga men de qo'shilib, shulay tugallab qaytdik. Yanvardagi gastrollarni fevralda ishladik. Shunga ko'ra biz to'xtab turgan yo'q. Chunki baribir bizni yaratgan tomoshachi bor. Bizning jırlagan jırlar bor, bizning jırlar bor. Tovush bor. Biz Zaynab opa, uzoq silashib turib bo'lmay, biz ularni baribir kesashakmiz. Har vaqtdagıcha tiri tovush bilan jırlaymiz ham, jırlayacakmiz. Allohga shukr. Zafer abi, Zaynab opani siz yaratganingizni biz bilamiz. Ammo nechuk yaratasiz ekansiz uni? Ko'rsatasizmi, aytasizmi ekan? Zaynab opa ko'rsatdi. Zaynab opa ko'proq yaratadi menimcha. Zaynab opa bek ko'rsatib yaratmıyor. Umuman yaratuvni aniq ko'rsatib isbotlara kerak түгел. Yaratuv ko'ngilda isbotlana, ul sening yashayishingda, sening ishlagan ishlaringda, qilgan amallaring, u sening muhabbat shu endi. Qishqirib bilan yaratam deb u bari tek ko'rsatuv, показуха. Показуха, anlaşıldı. Zaynab opa, Zafer abi, siz endi bek ko'p yillar birga, necha yil turmush? 30 yildan ortiq, 30 yil deymi? Bir-biringizdan organ shoqlar bo'ladir deymi? Siz yashirin botirin to'l, bir-biringizdan yol aytasizmi, nechuk bo'lsa da. Zaynab opaga da sizlarga birikmanlar biz. Shoqlar bulan orib bitgan shoqlar yo'q. Orib bitsang demak bitdi. Organ shoqlar bo'lgan. Organ chog'ida yotasan da yo'qsan, bir narsasida yo'q. Demek birbirimizden yıkılap yalt. Zaynab opa, вообще tanlaymizni. Rahmat bizor. Zaynab opa, mana endi shunda so'rab, nechanchi sezon ni tuturasiz endi? Yobasiz mana bu yil?
Ой, біз сезонда бенде Безнең 27 ел безнең эшләү сәхнәдә инде. дуэт була. Дуэт белән профессиональ сәхнә дип алсак инде тулаем алганда 30 елдан артык ул безнең. Дөресен әйткәндә, шушы конкурслар белән уку чорларында Айрымда бергә инде. Уку чорларында институт мәдәният һәм сәнгать институтына укыган вакытта үзебезнең төркемне җыйнап чыгып китүләр белән бергә ул инде 30 елга җыела. Әйе. Сезнең улыгыз белгәнемчә олы улыгыз барыбер сезнең белән, ләкин ул шулай җырлый бит, әйме? Я инде үзенә шунда җырлар караштырып йөри. Репертуар, ну, үзенең ошаганча, үзенең стилен табып, манерасын өстендә эшләп йөри. Эстрадада күрәсезме аны? Менә Зөфәр абыйга бирәсем килә сорауны. Мин дөресен әйткәндә, әгәр дә таланты бәреп тора икән, әгәр дә теләге бар икән, омтылышы бар икән, мин беркайчан да каршы түгел, юнәлеш бирергә генә кирәк. Мин шәхсән үземә килгәндә мин хуплап торам. Теләге бар булатның һәм күрәм ичендәге потенциал да бар. Шуңа күрә барысы да яхшы булырга тиеш алла бирсә. Тавышы бар, интонациясе бар, көйле белә. Димәк, табигать кызганмаган. Менә мин сезгә карап торам да, әйме, Зәйнәп апа белән аерым аралашканда, Зәйнәп апа башка төрле. Зөфәр абый белән бергә сезнең белән аралашканда, менә шундый хыялый, менә хәзер дә сизеп торам. Ничектер менә шундый Уйларга кирәкми, гомергә шулай ул бит. Әгәр дә ул башкарганда инде эшләгәндә или там сөйләгәндә әлбәттә бу очракта менә баш ял итә, мин хәзер чыгарга әзерләнәм, шуңа күрә яңа җыр бүген. Шуңа күрә беренче тапкыр башкарам. Ана сүзләрен дә әзерләп куйдым. Шуңа күрә мин син кирдең инде чыгыш алдыннан, шуңа күрә ни, Калиягә әле без инде керә алмыйбыз, ни өчен теге шул чыгып сәхнәгә керәсе бар. Алайса мин аңладым, чыгып кит дигән кебек булды инде бу. Без алайса сезне калдырабыз, өйрәнегез, сезнең чыгышны көтеп алабыз һәм карап торачакбыз. Менә шулай, и мәшәкатьләре беткән булса, ятып йоклагыз. Бетмәсә, телевизорны сүндереп бакчага чыгыгыз. Анда эш табылыр. Ә мин Иркә барыгызга да күңелле эш атналары теләп, саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.